Хайрия марафоны быйыл 5-нче мәртәбә уздырыла. Холыктан кием солым, тормыш көнкүреш өчен кирәкле әйберләр җыеп мохтаҗларга таратыла. Чара атна буе дәвам итәчәк. Бик соруйлар, качан әле тагын үткәрәсез, киемнәр китерерик дип. Кешеләр бик көтеп ала, райондашлар, Сорман районы белән актив махсус көтеп алып, җыеп, менә шулай туплап, бу көнне көтеп, безнең акцияны көтеп, киемнәр җыеп алып киләләр. Акция районда елга 2 тапкыр яз һәм көз айларында оештырыла. Максаты авыр хәлдә калганнарга, мохтаҗларга, күп балалы гаиләләргә ярдәм итү, хәйриячелек эшенә халыкны җәлеп итү. Марафонда берничә ел дәвамында катнашып, күпләп кием алып китүчеләр дә бар. Югары табыннан килдем, монда җылда киләм, былтыр да килдем. 3 елда булды бу җылда киләм, әйберләре бик әйбәт, бик ни бушка да курткалар ниләр, шунда күлмәктер нидер, балачак әйберләр дә ныклар бар. Теләге булган кешеләр яхшы сыйфаттагы яки өр-яңа өс аяк киемнәре, уенчыклар, көндәлек өчен кирәк булган җиһазлар китерә ала. Хәйрия акциясына китерелгән ират күлмәкләрен махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә җайлап кисеп, футбол рәвешенә китереп тегеп җибәрәләр. Һәр вакыт килергә тырышам, шушы оештыруда булышырга, катнашырга тырышам. Халыкта инде хәзер киемнәр бик күп, артык киемнәр, исрафлап яткан киемнәр, өр-яңа этикетларда алынмаган. Халык бик күп алып килә һәм бик күп алып китәләр. Капшы-капшы алып киткән кешеләр бар. Байтак кына күлмәкләр җыеп алып кайтып, үзебездәге 2нче авылдагы волонтер Сәкинәгә тапшырдым. Улар инде үз чиратларында кызлар белән җыелышып, бу күлмәкләрне тиешле дәрәҗәгә җиткереп, якаларын, манжетларын кисеп инде алар футбол формасына китереп, СВОдагыларга җибәрәләр инде. Марафон вакытлыча уздырыла торган акция гына түгел. Ярдәм сорап та, хезмәттәшлек тәкъдим итеп тә хәбәргә чыгышларның саны арта баруын хәбәр итә чараны оештыручылар. Киемнәрне яхшы халәттә алып килү сорала. Алган кеше сөенә-сөенә киярлек булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.